되게 근데 맞다. А вот что там есть? А, ну все. Давай.
вимогу? Nej, Din vimog? Tatarnform. Чи? Tatarnform. Прямой булочок, да? Что? Прямой? Да, Такой, да, да, да. Во сколько это будет сейчас? Это прямо сейчас или? Да, да, вот прямой эфир. А, да. Да, да, да. Что им не знаю? Читаю, подожди. Подожди, читаю, да? Да. О. Рикша, рикша. Yok. Ne? Bu ne? Черкасей, пожалуйста, у вас. Как вас? Шлема, балема? Ключик. Ничек, чайно, свет уже. О, значит, это такая. Минропа. Пока не началось. Не профессиональный фотограф. Ну, я думаю, господи, камеры владеете, а потом... Там все там... Что-то выключил. Зачем? Хотят смотреть. Сейчас. Ой. А со всеми я влез, нет? А? Со всеми я влез. Влезли, так со всеми, конечно, влезли. Ну, я не среди них светлый. Спасибо большое. Там что-то этот, ну есть нормально, тут вы уже говорите. Помады на базу. Чего он тратил?
Hürmetli тамашачылар, берничә минуттан тамаша башлана. Сездән барлык мобиль элемтә чараларын сүндереп куюыгызны һәм залда торып йөрүне туктатуыгызны сорыйбыз. Социаль дистанция саклауны һәм маска киюегезне үтенәбез. Кәефләр күтәренке булсын. Без башлыйбыз. Уважаемые зрители, прозвучал третий звонок. Приглашаем вас в зрительный зал. Пожалуйста, отключите свои мобильные телефоны. Просим вас соблюдать масочный режим и социальную дистанцию. Гомеру бу дөньяда үтелгән еллар гына түгел. Яшәү не атлау, ник килгәнеңне аңлау. Үземнән дөньяны яктыртырлык бер нур, бер тамчы җылылык калдыру. Балаларда яшәү ярату, шартсыз, сәбәпсез, үз-үзеңне аямыйча, бернигә дә карамыйча. Сиңа юккан кешеләр янда түгел, җанда булганнар. Яшәү үз-үзең булып калу, хыянәтсез яшәү. Әйе, һич шиксез. Сине
Яшәдем Динарым. Ашыгып, ашкынып яшәдем. Ашыгып, китеп тә бардым. Бөтенләйгә китүеңне акылым белән аңлыйм. Йөрәк һаман ышанмый. Син туган көн бүген. Тик мин белмим. Җирдән киткәннәрнең туган көне бәйрәмме? Әллә матәмме?
өчен менә бу мизгелдә мин Айгөлгә шул чәчәк бәйләрен бирүгә булдым. Чөнки игътибар иттем, бу җырның авторлары да хәзер инде бакый дөньяга күчкән. Бу Марсель Иванов, Ренат Муслимов һәм җырын багышлаган Ленарга. Афәрин. Мәселәнең комитетчелеге рәхмәт. Бу чәчкәләр, бу бүләкләр барысы да сиңа Ленарым бүген. Син минем тормышымна да 3 көн эчендә килеп кердең бит. Ноябрь айы. Таныштык, кавыштык, һәм мәңгегә береттек тә бер-беребезгә. Ике җанны берләштек, күктән ирешә никах. Бу бүләкне безгә биреп, бүләкли биреп Аллаһ. Йөрәк йөрәккә куша, уйлар хисләр бер булган, бер-берен тапкан эзләр. Никах Аллаһның бүләге ул, мәхәббәткә рәхмәтле бу, учагы Яратканнар кушыламар, бер-берсен эзләп табар. Аллаһ бүләгеләсене гаилә тормышы корыр. Йөрәк йөрәккә куша, уйлар хисләр булган, бер-берен тапкан эзләр. Никах Аллаһның бүләге ул, мәхәббәткә рәхмәтле бу, учагы янсын берләр. Гомерлек тамлы булсын, күктән ирешкән никах. Бәхетләрне тулы бирсен, мәрхәмәтледер Аллаһ. Йөрәк йөрәккә куша, уйлар хисләр бер булган, бер-берен тапкан эзләр. Никах Аллаһның бүләге ул, мәхәббәткә рәхмәтле бу, учагы янсын берләр. Йөрәк йөрәккә куша, уйлар хисләр бер булган, бер-берен тапкан эзләр. Никах Аллаһның бүләге ул, мәхәббәткә рәхмәтле бу, учагы янсын берләр. Учагы янсын Әйтсәң, кеше ышанмас Ленарым.
3 көндә укылган никахыбыз күктә укылган булган икән бит. Син терәк идең, син имән идең. Синең белән Себер җилләренә дә түзеп, әнисез калуны да кичереп була иде. Ярты елдан туй иттек. Нәкъ юкәләр чәчәк атканда иде ул. Хәтерлисеңме? Хәтерлисең! Dünya kuşisine yükler şeşe batar, düzülgen parlı sıkmaklar, hıyar şıgılaşka, yükler şeşe yönelise, niye gülgül bugün hisler, yaratan dilek devamı. Lakin iklasıyan sine yükle şişeyen ise niye gönül bugün hisler yaratan dileği devamı lakin iklasıyan sine Şeşektey toplanılan yollara yavaş gider Elle kuş iselle suyu İstirtece yüzünden Yükle şeşeğinin ise niye gönül bugün hisler Yaratan dileği devamı Lakin iklasıyan sine Yükle şeşeğinin ise niye gönül bugün hisler Yaratan dileği devamı İklastan sıyan sine Şeşeğinin ise esirikti aşıktı Kitlağımın yanlarına Mengülükte kalan inler Yükle şeşeğinin ise niye gönül bugün hisler Yaratan dileği devamı Lakin iklasıyan sine Yükle şeşeğinin ise niye gönül bugün hisler Yaratan dileği devamı İklastan sıyan sine Yaratan dileği devamı İklastan sıyan sine Менә бергә класста укыган классташлар менә шулай кавыштыра бит, очраштыра. Чыннан да 25 ел, 25 ай, 25 көн, 25 сәгать,
25 секунд кебек үткән уртак гомер. Син минем әтием дә, абыем да, дустым да, сердәшем дә, киңәшчем дә, сөйәркәм дә идең. Шуңамы мин синсез түгел, үземсез калдым. Син ул, мин идем. Жан белән сине кышканча, сине җәмбәрем югама, сөйҗәр булып торам, йөрәгемә сине юллам. Җанга җанда, күзләребез күзләр, икебезгә безнең бер йөрәк. Син ул мин, мин ул син, аны сөйҗәр сине. Җанга җанда, күзләребез күзләр, икебезгә безнең бер йөрәк. Син ул мин, ул син, аны сөйҗәр сине. Йөрәгемдән йөрәгемдән сөйгәнем, мәхәббәтем тиксез мәхәббәтем, син минем җырым. Җаннар җанда, күзләребез күзләр, икебезгә безнең бер йөрәк. Син ул мин ул син, аны сөйҗәр сине. Җаннар җанда, күзләребез күзләр, икебезгә безнең бер йөрәк. Син ул мин ул син, аны сөйҗәр сине. Хәзер менә бу ялда карталар булса, шушы минутта, шушы секундта бер-берегезгә борылып әйтегез әле. Син ул мин ул син. Менә шушы секундта әйтегез. Жан белән сине кышканча, сөйгеләрне ышанам, мәхәббәтеңнең рәхмәтләрен, син булганда нурлы чәчәгем. Җаннар җанда, күзләребез күзләр, икебезгә безнең бер йөрәк. Син ул мин ул син, аны сөйҗәр сине. Җаннар җанда, күзләребез күзләр, икебезгә безнең бер йөрәк. Син ул мин ул син, аны сөйҗәр сине. Калган син ул, аны сөйҗәр сине. Аны сөйҗәр сине. Икәү дөнья кисеп калганбыз. Кайларда гына булмадык бий. Икәү йөргән җирләрне синең балаларга да күрсәтәсең килде. Өлгермәдек. Синсез Абхазияга алып бардым балаларны. Синең нәзереңне үтәп, нәкъ син теләгәнчә. Син анда безнең янда идең. Диңгез ярында кояш байганда, күк йөзендә йөрәк рәвешендә балык күрдем. Синең йөрәк иде бит ул. Балаларга шаккаттым мин аны. Алар синдәй нык һәм бик төпле. Шуларга ышанып калдырып киткәнсеңдер дә инде мине. Шунда диңгез ярында ике ягыма утырдылар да, әни, әти синең бәхетле булуыңны теләде. Үзе исән чакта ул моның өчен кулыннан килгәнне эшләде диделәр. Какая
Амелька, Амелька, Амелька. Мелька, мелька, как Амелька. Ау! О! Все. Я в лес такой попал впервые. Я слышал, как волки выли, и лес так долго не кончался. Я шел и шел, а он качался и наклонялся мне навстречу. И меж деревьев крался вечер, и каждый куст во тьме дрожал. Было мне совсем не страшно. Я папу за руку держал. Папа, иди. Папа, иди. Я отбил взрослую жизнь рано. А вот сейчас бы убежать, в детство убежать. Как хочу к тебе прижаться, мама, и папе тайны рассказать, тайны рассказать. Вы простите мне разлуки грешно. Время закрутило, занесло. Пусть хранят ваш дом любовь и нежность. Они с детства моего, детства моего. Помолимся за родителей, за всех живых и небожителей. И в час, когда станет холода, их души свечами согреем. Помолимся за родителей, ангелам нашим хранителям. Помолимся и когда-нибудь помолятся дети за нас. Я давно мудрее стал и старше. Лишь сейчас одно постиг, истину постиг. Дай вам Бог уйти минуты раньше. Своих детей давно седых, нас давно седых. Вы простите мне разлуки грешность. Время закрутило, занесло. Пусть хранят ваш дом любовь и нежность. Они из детства моего, детства моего. Помолимся за родителей, за всех живых и небожителей. Час, когда станет холодно, их души свечами согреем. Помолимся за родителей, ангелам нашим хранителям. Помолимся и когда-нибудь помолятся дети за нас. Помолимся за родителей, ангелам нашим хранителям.
помолимся и когда-нибудь помолятся дети за нас. Тронула свечу, дыхание вечера, я вас не огорчу. Пугаться нечего, а просто я хочу сказать о том, что у меня любовь была. Была любовь. Да, была любовь, одна на тысячу, ты руку протяни, а вдруг отыщется ты сердце.
выборы. Buna hazırki şekilde hatırlayayım. Yartı asır ilk Linar bilen siz bizden uyga kirdiniz de Linar senin qo'lingni so'radi. Ular da aytdi. Men bugün bir narsa da sizga ishontirib ayta olmayman. Men o'z turmushim bilan sizga ko'rsatarman, o'zimning amallarim bilan men ona loyiqli ekanimni deb. Şunlap da sen onun bilan xotin qiz baxtini ko'rding, baxtli yashading. Şunlap da u sening turmushingda ijod uchun, san'at uchun, baxt uchun yo'llar ochib bordi. Qisqagina aytgan vaqtda u shin bir kishi. O'rni jannatda bo'lsin. Biz şaştık demek dikmediler. Siz birge dip yazmışta yazılan varsın öderiz sana borçlarını. Sevgilim seninle beşem duman kaderime atam jırlıyım şu şecerine. Bir kodayım seni saklasın saf suyuna kadar izlerine doğar bezmin yürekler yansın saf suyuna kadar izlerine doğar bezmin yürekler yansın. Мы встретились с тобой не случайно. Нам вместе быть назначено судьбой. Сквозь все пройдем тревоги, испытания. Любимый мой, единственный родной, дорогому мужу посвящай песню. Пусть Господь всегда тебя хранит. Пусть любовь святая наполняет сердце, а моя к тебе любовь. Пусть любовь святая наполняет сердце, а моя к тебе любовь. Сима bilgelemegen izge büyük isem, öyle boşak edi bulurlar. Odayla uğraşarın öpergen, zorlarmış yollarına Qadrli Linar, seni chin ko'nglimdan, юбилейingdan qutlayman. От всего сердца желать самое главное. Будь здоров, будь счастлив, долгой, счастливой жизни. Пусть все наши мечты воплотятся в жизнь. Аминь. Bizden arağa girmez yalan sözler, ama ailede oran bulmaz. Bağlar bizden bexetli bulsan deyip, neler dilek dilen tanımaz.
Ağılsın əli Biz okudan izge kılar Ömürlerde sayılmaz əli Anılmaz əli balalar Dua kılıyık emirlerge Dua kılıyık emirlerge Oy şandı balalarda Dua kılırlar bizge Işana Balalar ışana Bizim aramızdan gitken Ənkəylərimizdən, öpkəylərimizdən Devletlerimizdən Var yakınlarımızdan Onlara uçmaktan Yoklar şarkız Endi bizni var arasında Digiz, mərakətli Bəxtli durmuşlarını ayırmak Amin Kilir gün Biznin balalarda Sağlıklı iskelerler Ağır tufra şiir olsan diye Şiyanışıp dualarlar Dua kılıyık emirlerge Dua kılıyık emirlerge Oy şandır banalarına Dua kılırlar bizge Dua kılıyık emirlerge Dua kılıyık emirlerge Oy şandır banalarına Dua kılırlar bizge Işandan Dua kılırlar bizge Işandan Banalar ışandan Kızıqay bizni Oʻza oyida Qur'onni o'qidi biz onun bilan birga kimlarga yozilgan mana Alsu o'zi shu bo'la endi u shoqiqalar shunday eski ishlar boshqara olib yuziga elimni gulsa bilgan kibik chiqdi hozir nindidir menga bek duoli bir bo'la ketdi birinchi topib ko'raman bunday bir rahmat yozsin hozir Hazır boshqara sharjarim matnini qilsa shovg'on ijodetgan Liliya Mulug'aliga kiygan o'z kishim deb ataman. Hammamizga men bu turmushda o'z kishimizni tog'im tilayman. O'z kishimizni yonimizda saqlab, yoqlab, yaratib yashaymiz. Mening o'z kishim o'zimning inshaalloh yuzimda O'zimning ko'zimning qarashi ko'raman seningda ko'zingda Sen mening o'z kishim ko'zlaringda ko'ngilga tinchlik rahatlik dunyoda sen boringning Kışın izinden izlimen özümden Tavşan işitsem min aman Hoşluğun eykeli süzümden Sil kutlardan kışın izinden izlimen özümden Tavşan işitsem min aman Hoşluğun eykeli süzümden
ишетсем, хыялым йомғағын сүртемдер. Сен күтеміз кіші білдерсің қуатлы, күн сайын светкен суықмақта, сүйгерген юлдардан мен атлы. Сен менің өскішім, мен сенен іздеймін өзімнен. Таушын ишетсем мен аман, қаушымын айтамын сөзімнен. Сен көктемнен өскішім, мен сенен іздеймін өзімнен. Таушын ишетсем мен аман, қаушымын айтамын сөзімнен. Senin her vakit öz yolun, öz kiyim idi. Tatar estradasında sen anlap da bitirmedirin, önüp de bitirmedirin. Lakin şolay da senin playlistinde birnеше tatar jırı var idi. Әйдәләр шуларны хәзер куеп, bir тыңлап алыйк әле. Altın yazılar iken, ak ümitlerim iken küslerde, aklı gözler bütken, gümrüsün indi düzlerde, ak günlerde, can şansı yüreklerine salasıydı, ak şişekler gibi kapalı, saf böyle kalasıydı. Yaşav diyen tatlı sözüne sığan, sır aşkı şakayda kim böyle, tam kızından koyan yüzünden bulunur, şakam şızabılıp büyüler, aküllerden can şansı yüreklerine sarsıydı, ak şişekler gibi kapalı, saf böyle kalasıydı. Ömür taşı, öz aşıcıya, şanlar yılı şu şanlı işlerine, ak şeşekler yıldızı bu
жерге кіші китті қала барып аның ізледі кіші келе жерге кіші китті қалай білмеген сөзлері кіші келе жерге кіші китті қалай білмеген сөзлері кіші келе жерге кіші китті қала жырланмаған жырлары кіші келе жерге кіші китті қала өтілмеген юллары кіші келе жерге кіші китті қала өтілмеген юллары кіші келе жерге кіші китті ісі білем бар сірлерін алып кіші келе жерге кіші китті ялғанған сағынышларға салып кіші келе жерге кіші китті хуш берге бәхетті ұнытып кіші келе жерге кіші китті қалған кіші қала ұлт етіп кіші келе жерге кіші китті хуш берге хәтті ұнытып кіші келе жерге кіші китті қалған кіші қала ұтып кіші келе жерге кіші китті қалған кіші қала Үйреттілер таптан еларға Мен вақытны кері бұрар едім Қайтар едім ұзған елларға Білер едім изгі болып туып Гүнахларға батып бітесін Бәхітнің де қысқа екенлігі Үзілесін біліп әзірліклі болып барар едім Сынауларға язмаш ішіне Яратуны қызған шамулдан Берер едім яқын кішіне Өкінуден файда жоғын білем Сағынсам да қайтмай кеткеннер Түшлерімді көріп, үнлерімді ертіп Юанамын Буйларны қая қойым мекен Яғым ұтқа, салым суға
Üstlerimde soңғы şemim söndü. Yürek yanığına to'xtamay. Yürek yanığına to'xtamay. Sog'insam da qaytmay ketganlar. Sog'insam da qaytmay ketganlar. Aşaşı tavışı bağışı Kişiler süyüsüz duradımı Tik yazmış verlerim onlarını Ayıra birbirinden sıramay Tik yazmış verlerim onlarını Ayıra birbirinden sıramay Aşraşı tavışı bağışı Yaşlıkların mağdur bizleri Bilmesin korlarga ey yazmış Gelesin alarga izleri Bilmesin korlarga ey yazmış Gelesin alarga izleri Söylüler yollar büyüler Yırakta yaşlıkken bağlar Kadirine yanardım Valetip yıldızlar yanarlar Kadirine yanardım Valetip yıldızlar yanarlar Valetip yıldızlar yanarlar Aşraşı tavışı bağışı Sevgiler yanar büyüler Sen yıldızga ne görürler Yaratsam da düşmedi Düşte kuran seni Estinliktir minne genne Görmegende yaşattım Soңғы сөзім сау болайын Мен ақ керекті жолдана Сау болайын деп өтті түзді бүгін Әңгәттің
болу язмағанды бақыт сиңа тіледі Ойлар етем сиңа гүлләр Озды үміт тұлы күнне Үш керекке ерегім Соңғы сөзім сау бол енді Меңа керекті шолғына Сау бол енді көпмет үзді бүгін Әметтіңі іздік сау бол Сау бол Сау бол Дик бәхітлі бол Сау бол Сау бол Сау бол Һәм бәхітлі бол Болыр мекән Неге әрдішмәден Сенің білән қаршы ұйым Сені көрдім мен ақтайым Тек көрінмәс яшмәдім Соңғы сөзім сау бол енді Меңа керектір жолына Сау бол енді көпмет үзді Бүгін әметтімді іздім сау бол Сау бол Сау бол Дик бәхітлі бол Сау бол Сау бол Сау бол Һәм бәхітлі бол
болсын екен сен дейін яшар кіші. Ленар, сенің саубулашу постың бар ВКонтакте бетінде. Сен аны 20-ші жылда язған болғансың, һәм ең бірінші етіп тіркеп қойдың. Әйтерсің лә, сезінгенсің кебек. Каждую минуту кто-то покидает этот мир. Мы уже встали в эту очередь, даже если не догадываемся об этом. Мы никогда не узнаем, сколько людей впереди нас. Мы не сможем встать в конец этой очереди. Мы не можем выйти из этой очереди. Мы не можем избежать очереди. Поэтому, пока стоим в очереди, замечай хорошие моменты, цени свое время, уважай других людей, люби, создавай перемены, прости всех и убедись в том, что твои родные знают, как ты их любишь. Yeşil borana irene, doğaçtım kışkırıp yıllarga, adımla botlarga yürürge, sözlerin silerge uylarga. Yeşil durmuşka irene, kaderli yarata belerge, sabırlar iterge, düzerge, yaş aralaşmakta bölürge. Yeşil köşe, yeşil saylap yollarza, güler yazıp uyandırlı yazmışta da, yolsa da tora, sınlı yolla bıra, oral yollar aşağı, bәхетіне таба. Яши кіші яшәргә өйрәнә, дулкынларга каршы йөзәргә, мәхәббәтне табып көлләргә, ягып ялкынланып дөрләргә. Яши кеше яши гомер буе, һәр кешенең бары үз юлы, хыялы теләге, максаты, истәлекләр тулы тормышы. Яши кеше яши сайлап юлларса, күкләр язып куйган теле язмышларда, егылса да тора, сынлы юлга бара, урау юллар аша бәхетенә таба.
Yeşil saynap yollar uzak, Kökler yazıp uyman dille yazmışlara. Yolsa da durasın bir yolda bara, Urak yollar aşağı, Berhedine dava. Yeşil yeşil, yeşil yeşil, yeşil saynap yollar uzak, Kökler yazıp uyman dille yazmışlara. Yolsa da durasın bir yolda bara, Urak yollar aşağı, Berhedine dava. Yolsa da durasın bir yolda bara, Urak yollar aşağı, Berhedine dava. Если прислушаться к сердцу, каждый из нас уникальный звук, измеряемый в герцах, пульсирующий между нами. Сливаясь частоты в единое, взаимодействуя вместе, создается неповторимая, уникальная, общая песня. Многозвучные аккорды, септеты, ударные, духовые, скрипично-щипковых эффекты, струнные, языковые. Нет предела в нас, всевозможных, создающих музыку жизни. Мир сохранить несложно, если каждый из нас компромиссный. Наполним сердца свои музами, ведь в каждой в своей вибрации пишет Вселенной музыку, чтобы вечностью в ней остаться. Спасибо. Yaşadık Lina. Соңғы минутына қайтлы, бір мезгілні де әрәмітмеше yaşadık. Соңғы күнні де біз сенің білән жетекләшіп, Qozon урамнарын ердік. Урадық, әйтерсіңлә, сенің дүния белән хушлашуың иде. Көн узын біз қолға қол тотынышып йөрдек. Ниләр генә сөйләшмәдек ул көнне. Балаларның киләчәге турында. Киләчәк планнарыбыз, хыялларыбыз, уртак сәяхәтләребез турында. Син минем кабат иҗатка кайтуымны теләдең. Яңа җырлар яздыруымны теләдең. Сөйләшеп сүзләр бетмәде ул көнне. Һәм бу кичәгә яздырылган яңа җырлар нәкъ син теләгәнчә. Син яраткан җырлар. Синең өчен язылган җырлар бу. Син миннән риза, бәхилдер ич, Линарым. Друзья, посмотрел ваши поздравления, я в шоке. Многих я уже не видел, я не знаю, там лет уже, наверное, 20, может быть, больше, может быть, меньше. Вот большое спасибо вот за все то, что вот вы сказали. Ваши слова умножены на 10, попали в самое сердце, разорвали. Я говорю, дай Бог дожить до конца этого отдыха, доехать обратно. Большое вам огромное спасибо. А больше всего хочу сказать спасибо своей жене, Айгульке, которая все это организовала, которая сняла вместе. Хочу сказать своим друзьям, которые с нами сейчас подлетели. Всем вам, потому что мысленно вы сейчас со мной вот здесь находитесь.
И это именно тот момент, о котором я мечтаю. Спасибо большое. Ранение проходить.
Ленар бүгін өз туған күнінде біздің барымыздың да жейді. Шушы кешені меңа ұйыштыруға ұлышқан әрбір кішіге өзім есімден ешшексіз Ленарым есімден де өлең рахмет айтасым келеді. Бұл кешені меңа бошымнан тәртіпке соларға бұлышты, сценарийні язырға бұлышты. Менің достым Эльмира Желилова бек көп күнә жағдай авторы. Әлбәттә, алқышлы дейін. Әлбәттә, менің балаларыма рахмет айтасым келеді. Алар шыннан да бізге меңа нык тірек, ақыллылар, түплілер, собырлар, оларға бек жұратына айтасым келеді. Біздің ғаилә достарыбызға, һәммәсенә дә, туғанларға, ғөмүмән минем Ленарның әти-әнисенә рәхмәт әйтәсем килә. Чөнки алар бу дөньяга чын ир кешене бүләк иттеләр. Ленарның туганнарына, безнең дусларыбызга, гаилә дусларыбызга, шушы кичәдә катнашкан бүтән иҗат дусларыма, әлбәттә инде менә шушы сәхнәдә кич буе минем иҗатташ дусларыма да алкышлыйк әле. Сезнең өчен бик күп кенә конкурслар лауреаты Айгөл Зайнуллина, күптәнге дустым, шулай ук күптәнге дустым Иркә Гайни Мөхәммәтова, заман шулай ук бик яхшы беләсез. Һәм инде шулай ук без инде яшьлектән үк бергә бик таныш, шулай ук күптәнге дустым Марсель Шамсутдинов. Менә шушы кичәгә әзерләнгән һәрбер кешегә шулай ук рәхмәт әйтәсем килә. Шушы матур менә бу видео рәсемнәрне бик талантлы җегетебез Радик эшләде. Фамилиясын гел онытам, Радик как булчак бит. Радик Шарафиев. Һәм инде пульт артында менә звук артында утыручы безнең күптәнге шулай ук гаилә дустыбыз, минем иҗатташ дустым, безнең тормыштагы дустыбыз Ләйсән Закирова, Зәләлә Триусова, солисткасы Ләйсән, бик зур рәхмәт сезгә. Һәм инде безнең звук режиссерлары да. Һәм инде бүген менә шушы концертына бик күп кенә кеше килә алмады, авырып, ширләп килә алмадылар, ерактан килә алмадылар, күп кенә кешеләр алмады. Һәм Татар-Информ бу концертны турыдан-туры бүген күрсәттеләр. Аларга бик зур рәхмәтем, Шәмсәр Исмәгыйлова һәм Татар-Информга рәхмәтемне белдерәм. Аннан соң шушы матур мизгелләрне бүген Илдар Әхмәтов үзенең бригадасы белән видеога төшереп, инде без аны якын арада бәлки телевизион экраннарда да күрербез бу концертны ышанасы килә. Аларга да бик зур рәхмәт. Минем янымда булган һәрбер кешегә, менә Гринвейда яшәүче кызларыма, кызлар пати кызларыма, алар да инде башыннан ахырына хәтле ярдәм күрсәтеп, менә гел ныклы терәк булып тордылар. Бик зур рәхмәт барыгызга да. Һәм инде шуннан да иң зур рәхмәтем сезгә, хөрмәтле кадерле тамашачылар. Бу тетрәнгеч хәл безнең гаиләдә булгач, бер кеше дә битараф калмады. Мин сезнең һәрберегезнең дә ярдәмен, ихлас сүзләрен, шалтыратуларыгызны, язган SMS-ларны, комментарийны укып, мин сезнең бар кешегезне җыеп, сезнең аркадагына мин җиңдем бу кайгыны. Бик зур рәхмәт безнең белән бергә булганыгыз өчен. Бүген менә шушы бәйрәмне бергә уртаклашканыгыз өчен дә бик зур рәхмәт сезгә.